Қадірлі достарым, әрбіріңізге де қайырлы сағатлар тілеп қалам. Бүгін мен сіздің иқтибарыңызға бір бик матур шиғыр оқып ишеттіресім келе. Қызғанышқа қаршы шиғырның авторы менә білдесіз. Шуңа қарамастан мен аңа бик зур рахмәт теләймен. Җәде уңышлар аңа теләп калам. Яңа әсәрләр, яңа шигырьләр көтеп калам. Рәхмәт сезгә зур итеп. Шигырьнең исеме Әнкәйдән хат дип атала. Беренче тапкыр укып чыкканда ул мине хайран калдырды. Ни өчен дисезме? Чөнки шигырьнең һәрбер сүзен, һәрбер җөмләсен әниемнең авызыннан чыккан кебек итеп кабул иттем. Күптән түгел генә без зур кайгылар кичердек. Әниебез безне ташлап китте. Әйтер сүзләрен, васыятларын әйтеп өлгерәлмәде. Шуңа күрәдер дә инде бу шигырь миңа бик якын булып күңелемдә урын алды. Әниләрне югалту инде ул зур кайгыларның берсе булып тора. Шуның өчен дә бу шигырь күпләрнең күңелендә үзенең урынын табыр дип уйлыйм. Әнкәйдән хат. Елама әле, кызым. Мин китте дип, мин һәр вакыт сезнең яннарда. Мин күзәтәм сезне һавалардан, саклыйм сезне каты давылда. Күрәм барыгызны, оныкларны, җилләр аша сәлам җибәрәм. Йоклаганда килеп яныгызга, чәчегездән сыйпап иркәлим. Һәр вакытта яныгызда йөрим. Мине генә сез күрмисез. Авыр чакта килеп кочып алам, әкрен генә кысып, тик сүзсез. Елама син, кызым. Бар да һәйбәт, минем авырулар беттеләр. Үзегезне генә саклагыз сез. Күңел сагышларым киттеләр. Әтиең дә минем белән бергә, җәннәттә дә безгә янәшә. Аллам сезгә ярдәм кулын сузсын. Тормыш матур, кызым, син яшә. Булган туганнарны онытмагыз, кадрен белеп, тату яшәгез. Сездән безгә берни кирәк түгел, тик садака өмет итәбез. Менә шушындый матур шигырь. Һәрберегезгә сабырлык, түземлек, бәхет теләп калам.